Илхам Шакиров сәнгать майданына келгенде, біздің толы бір плеяда композиторлар бар еді. Ол композитор алып келген яңа күйні жырлап қарайды, өзінен үлешкерте байыта, түрлі бұрылмалар істей, һәм шоңа көрі композиторлар эшләргә һәр вакыт ашкынып тұрдылар. Бейік Тукаебыз айтмышлы, Илхам Шакиров ул құйып қойған жыршы гына түгел, үзе композиторда, үзе сәнгать белгечеде, фольклорчыда, шул вакытта ұстазда еді. Бүгінгілер белән чагыштырып карыйм да, әле танылып та өлгермәгән яшь җырчы чыга да сәхнәгә, менә мин сезгә яңа җыр алып килдем ди. Аның көен үзем яздым ди. Миңа шунда ук бу булачак көйнең тәме бетә, шунда ук. Илхам Шакиров бу мәсьәләдә оннарча көй язган булса да, бер кашанда сәхнәгә чыгып әйтмәде ул турыда. Ул аны олыгайгач кына әкрен-әкрен генә аны журналистлар чыгардылар. Илхам Шакировның Нәки агай сәнбәт сүзләренә язылган «Син сазыңны уйнадың» дигән бер җыры өчен генә дә аны олуг композитор итеп санарга булыр иде.